Баш авырта. Туган көн яхшы узды, дуслар. Сәлам! Исәнмесез, дуслар! Сәлам, Фәрхәт! Әйдәгез, киттек. 23 чыгарылыш. Yes! Такси! Такси! Чаллыга хәтле. Аппарам күпне түлисең? 500 сум бирә алам. Әз кутагым. 100 давай. Охо! Алай булгач 100 сум гына бирәм. Киттек. Юк, дустым, яз җиткәч сөйләшербез, яме? Юк инде, Фәрхәт, бу бит сигнализациянең яңа төре. Кар диеп атала. Кар? Сигнализация кар. The best for your car. Киләсе видеода бер абзый җырны бигрәк үзенчәлекле итеп җырлый. Агыйделне киңдиләр лә, аны диңгезне биләр. Киләсе видеода бу Фәрхәт, мин бәдрәфкә барып киләм. Озак булма. Тиз генә. Яра. Фәрхәт! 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 Агыйделне киңдиләр лә, аны. Шомырт ашап эче каткан. Агыйделне киңдиләр лә. Минемчә, бу абый кемгәдер ошаган. Сөймәгән. Эчә-эчә җырлап, җырлый-җырлый эчеп, безнең абзыйларыбыз, авылдагы баһадирдай ир-атларыбыз юкка чыгып бара. Авылдагы хуҗалыкны кем алып барыр соң? Кем эшләр авылларыбызда? Әйдә, Фәрхәт, үзең авылда эшлә. Ну, теге имтиханнар бирәм инде. Ну, аннан соң теге берничә вакыт эш бар. Гомумән, Казанда эшләр бар. Шуларны бетерим инде. Аннан соң бергә барабыз. Эчү бетерәм бер өч елдан. Дуслар, менә сезгә тагын бер абзый. Әйдә бии бәр инде. Бии бәрә, Гөлсирә кара. Не бетте инде бәрәңге, әйдә. Абзыйлар, биими ул сезгә. Бәрәңгесе бетсә дә эше күп бит әле аның. Ул бит сезгә клоун түгел. Төшермәгез әле, барыгыз. Китегез моннан. Һәйттер заман астында, һай киптер заман астында, һай муллаларда, һәйттергән ди, мәчет манар астында. Ярар, кайвакыт җырлап биеп алсаң да була. Дөрес, чиләкләр тибеп йөрми ич. Исәнмесез, дуслар! Бүген безнең кунакта Дик Адвокат. Минем исемем Адвокат. Мин Карим, Фархат һәм Фархат. Исәнмесез, Дик абый. Европа чемпионатын җиңәсегез киләме? Әлбәттә. Менә карап карагыз әле, минем сезгә бер тәкъдимем бар. Алло, погребняк, ты едешь домой, у нас новый игрок. Рәсәй футболчылары һәм хөрмәтле Дик әфәнде, сезгә Европа чемпионатында уңышлар! Прикинь, он реально попал! Попал по ведру, да! Әнә Гөлназ да бии тегендә. Ә, фә, жбун. Ярар, шаяртам. Афәрин сәхифәсе. Дуслар, бүген безнең кунакта беләсез. Ярар, күп сөйләмә, карыйбыз! Рәхмәт, дуслар! Чыннан да афәрин. Бер, ике, өч. 23 чыгарылыш. Рәхмәт, дуслар, караганыгыз өчен! Без күптән түгел генә концертлар белән Башкортстанда кунакта булдык. Без Октябрьский, Нефтекамск, Уфа шәһәрләрендә булдык. Безне бик җылы каршы алдылар, башкортлар белән дуслаштык, андагы яшәүче татарлар белән дуслаштык. Киләчәктә татар белән башкорт дус булып яшәр дип ышанып калабыз. Безгә чыннан да бик ошады һәм безнең сайтыбызда тиздән видеоотчет, дуслар! Әйе, кереп карый аласыз. Бер-ике көннән. Кәеф ничек газетасына язылу дәвам итә. Индексы 00200 Кәеф ничек газетасы Татарстан Республикасының районнарында кунакларга барып, үзенең газетасы турында сөйләп йөри икән. Тулы мәгълүмат аласыгыз килсә, тамаша. Тамаша.ру сайтына рәхим итегез, дуслар. Кем, кем җиңелә, шул китә туалетка.